100 меңнен 200 меңгә кадәр акча түләнә. Контракт төзегән вакытта үзебезнең районнан да күпмелер булышлык итәбез. Шушы хәрби операция зонасына киткән кешеләргә үзара салымнарны түләүдә үзебезнең район бюджетыннан түләйбез һәм инде аларның балаларын мәктәптә бушлай яшату, шушындай ярдәмнәр күпмелер каралган. Моны әйтәсе килешмәсен, һәр кеше бит үзенең бурычын ничек дип саный, үзенең бурычын үтәргә бу мөмкинлек бар. Һәм шушы марафон белән безнең менә бу көндә район үзәгендә иҗат йорты каршында анда шундый бер акция булачак. Волонтерлар эшли, хәрби комиссият специалистлар эшли һәм башкалар шунда эшләп килә. Бөтен мәгълүмат бар. Кемнең теләге бар контракт төзәргә, аны хәрби комиссиятка киләсе, һәм инде анда бөтенсен аңлаталар. Үзенең шәхсән кыягызларын алып килеп, һәм инде комиссия узып, бөтенсе тиз арада эшләнә. Монда шунысын әйтәсе килә инде. Заман шундый, шулай дип китереп куйган икән, үзебезнең тынычлык өчен без нәрсә эшләргә тиеш булабыз. Инде менә бүгенге көндә хәрби хезмәткә армия сафларына егет алына. Безнең бүгенге көндә үзебезнең 133 мобилизованный бу зонада бүгенге көндә хезмәт итеп килә. Алдагы елларда безнең 22 контракт төзеп киткән иде. Быел 23 кеше контракт төзеп китте. Елгы иткән 25 китте, икесе бүген китә. 16 октябрьдә бүген китәчәк. Төгәлләп әйтсәк, 133 мобилизованный һәм 50-гә якын үзебезнең контрактчы, үзебезнең егетләребез шул зона хәрби зона операциясында, махсус операциясында бүген хезмәт итеп